мисалда омтылышны бәләкәй чактан күбесе буласы килгән үзен космонавт буласың, бер тапкыр күкрәгемә төштем һәм гомер буе сине хөрмәт итә, гомер буе син бәхетле. Ләкин без беләбез, тормышта да алай булмый. Тормыш ул озын дистанция, анда сынаулар көн артыннан көн булырга мөмкин һәм алар көтмәгәнлектән Аллаһ хикмәте белән килеп чыгарга мөмкин. Һәм шуның мисалы булып тора Рамазан ае да. Анда безгә күп җиңеллекләр бирелгән, күп кенә нигъмәтләр яшерелгән Рамазан аенда. Ләкин бу икенче яктан зур сынау. Бер көн арада ул җиңел булып күренергә мөмкин, ике көн җиңел күренергә мөмкин. Һәм безнең күңелебездә шундый хис булырга мөмкин, бу җиңел икән дип. Һәм бу бик зур сынауга әйләнергә мөмкин, чөнки андый хис булса бар күңелебездә, Аллаһ безгә Сынау өчен, тикшереп карар өчен безгә берәр сынау да җибәрергә мөмкин, берәр кыенлык та җибәрергә мөмкин. Кемдер кинәт чирләп китә, кемдер тормышта инде проблемалар килеп чыгарга мөмкин. Һәм бу моны кабул итә белергә кирәк. Чөнки Рамазан ае Аллаһ тарафыннан бирелгән безгә зур сынау. Сынауына карап аның дәрәҗәләре, әҗерләре дә бирелгән. Бу кайда без сабырлык кылырга тиеш, гомумән, йомыш җиңел барганда да сабырлык кылырга тиеш, артык хисләргә бирелмичә, һәм инде кыен булганда да сабырлык кылырга тиеш. Сабырлык кылу белән ураза тотырга дигән сүз түгел, аны тотар өчен җитди сәбәпләр булырга тиеш, яисә без чирләп китәргә тиеш һәм чиребезгә авырлык, чиребез начарлыкка таба бара торган булса, тагын да кыенга таба бара булса, без туктарга тиеш ураза тотудан. Чак кына башлавы ул инде кыенлык чыгмастан килә. Ләкин һәр кеше үзенә үзе хәл итә бу сорауны. Монда бүтән кешенең справкасы ярдәм итә алмый, чөнки кыямәт көнендә без Аллаһ Тәгаләгә кемдер справкасын, заключениесен күрсәтә алмыйбыз. Менә миңа шушы кеше әйтте, ураза тотмаска була, фидия түләргә була дип. Һәр кеше үзе белә, әгәр дә, чөнки Коръәндә бар бер яктан, Рамазан аенда яшәгән кеше ураза тотарга тиеш, мөэмин мөселман, хак мөселман, Аллаһка ышана торган кеше. Икенче яктан, ул үз-үзен үлемгә дучар итәргә тиеш түгел. Шушы ике хөкемнең арасында һәр кеше үзеннән-үзе мөфти килеп чыга, хөкем чыгара. Тормышны саклап калырга тиеш һәм инде ураза да тотарга тиеш. Әгәр дә тота алмый икән, ул әле тота алмыйм мин гомумән дип әйтми, ул инде бүтән вакытларда Аллаһның әмерендә тотарга тиеш кыска вакытта. Көне буе йоклап ураза тотса да хәерлерәк, миңа кыен дип ураза тотмаганга караганда. Фидия мәсьәләсенә килгәндә, ул инде үзенең тотырга кыен яисә тотырга теләмәгән кешеләр өчен түгел, менә алда әйткәнчә, кемнең чире шулай бик озакка бара торган чир, ахыры күренми, һәм аны тотса уразаны, ул чир тагын да көчәя. Шул чакта ул фидия түли. Әгәр дә чак кына авырып китте, ул инде әле бөтен өзми, фидия түләми, ул әле тотырга аның мөмкинчелекләре бар бөтен вакытта. Ел озын, җиңел вакытлар табырга була. Аны мәҗбүри түгел, 30 көн бер юлы тотырга, бер көн тоттың ураза ялаттың, өч көн тоттың ураза ялаттың, һаман тотырга, тотып бетерергә була бер ел эчендә, Аллаһның рәхмәте белән. Һәм инде бу зур сынау романда төрле яклардан монда ашау-эчү без хәләл әйберләрне тыелабыз һәм инде хәрам әйберләрдән бигрәк тә тыелырга тиеш. Ул безгә җиңел түгел, шайтаннар буаланган, ләкин нәфсебез безне эшләп тора, төрле караш, төрле якка китәргә мөмкин, төрле берәр кеше безгә критика белән килеп керергә мөмкин, һәм без ачу килеп авыр сүзләр әйтеп җибәрергә мөмкин. Һәм менә бу зур сынауны үткән, үткән кешегә аның инде бүләге дә зур. Чөнки Рамазан ул сабырлык ае, ә сабырлыкның аның инде әҗере дип әйтергә бүләге, җәзасы ул инде җәннәт. 39 нчы сүрә Локман сүрәсенең 10 нчы аятында килә. Сабырларга Аллаһ Тәгаләнең әҗере хисапсыз, хисапсыз. Хисапсыз дигәч инде ул без 10 тапкыр, 700 тапкыр кылабыз, ә сабырларга хисапсыз. Ләкин сабыр булу бик кыен. Шуңа күрә аны әҗерләр шулкадәр зур. Һәм бу безнең айда безнең күңелебезне күтәреп җибәрер өчен дип әйтергә кирәк, Аллаһ тарафыннан яшерелгән бер бүләк бар. Ул инде безнең беләбез кадер кичәсе, кайсы кайсы вакыт икәнен белергә кирәк, кайчан соң кадер кичәсе. Аның өчен без Коръәннән мөрәҗәгать итәбез. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Инна әнзәлнәһу фи ләйләтил кадр. Кадер кичәсендә Коръән иңдерелгән. Иңдерелгән кайдан? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер көндә түгел, ул инде иңдерелгән Ләүхил Мәхфуздан җир күгенә иңдерелгән һәм шуннан 23 ел буе Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә иңдерелеп торган төрле вакыйгаларга җавап булып, яисә җавап булмыйча бер сәбәпсез иңдерелергә мөмкин, Аллаһ Тәгаләнең үзенең хөкеме билгеле үзенә генә. Кайчан кирәк, шунда иңдерә. Һәм без аңладык, бу булган Кадер кичәсенең дәрәҗәсе бу көнне иңдерелгән Аллаһ тарафыннан Коръән Кәрим иң зур бүләге кешелек дөньясына. Икенче яктан без беләбез, менә Бакара сүрәсе 145 аятта Шәһр Рамазан аллази унзиля фихил Коръән. Һәм без аңлыйбыз, Рамазан аенда Коръән иңдерелгән. Ике аятны бергә кушып карасак, килеп чыга, Кадер кичәсендә иңдерелгән һәм Рамазан аенда иңдерелгән. Шуңа күрә инде чак кына башын эшләсәк, без аңлыйбыз, Кабер кичәсе туры килә Рамазан аенда. Бу инде Коръәндә бүтән информация көннәр буенча юк, билгеле. Калганнары килә хәдистә һәм аның төгәл, төгәл көне билгеле түгел. Андый хәдис юк, сахих хәдис төгәл. Бу турыда, чөнки төгәл көн билгеле түгел икән турыда, анысы бер Бухари җыентыгында билгеле генә бер хәдис. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән, Мин чыккан идем сезнең яныгызга җиткерергә Кадер кичәсе турында, кайсы көндә ул булачак дип, Кадер кичәсе булачак, кайсы көндә ул Аллаһ тарафыннан билгеләнгән дип чыккан идем. Ике мөселманның ызгышып торганын күрдем. Ике мөселман, һәм ул кешеләрнең исемнәрен әйтеп әйтә, шушы кеше белән ызгышып торадыр иде. Һәм минем башымнан чыгып китте бу информация, бу белем. Бәлки ул сезнең өчен хәерледәндер әле, билгеле көнне белмәвегез. Һәм аны сез эзләгез тугызынчы, җиденче, бишенче көннәрдә дигән хәдис килә. Бу инде аңларга кирәк, соңгы ун көннең тугызынчы, бишенче, җиденче, бишенче көннәре, токсаннарында көннәре дигән көндә. Чөнки бүтән хәдисләрдә килә, Аллаһ Тәгаләнең илчесе бер хатыны Гайшә радиаллаһу анха әйткән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм соңгы ун көнне игътикафта үткәрә дигән мәчеттә һәм һәм шул көнне Кадер кичәсен дә башлады эзли. Һәм инде шундый мәгънәдә хәдисләр күп. Соңгы ун көнендә ток сандагы көннәрдә эзләргә кирәк дигән. Ток сан болай инде, әгәр дә егермесе язган икән календарьда, аның 21нче төне керә. Бүген егерменче Рамазан көне булса, мисал өчен, яисә 22нче Рамазан көне булса, бу көннең кичендә 23нче ток санлы төне керә барып килә. Шуңа күрә эзләү вакыты шунда. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ничек эзләгән Кадер кичәсен? Ул бит инде календарь карап утырмаган. Так санлы көнне гыйбадәттә булам, җөп санлы көнне ял итәм, ятам да йоклыйм дигән түгел. Ул инде һәр көнне, һәр төнне үткәргән гыйбадәттә. Һәм шундый рәвештә эзләгән Кадер кичәсен. Гомумән булган һәр төнне гыйбадәттә башка вакытта да, ә инде соңгы ун көндә Рамазанда тагын да ныграк гыйбадәттә булган, ә Рамазанның соңгы ун көнендә игътикаф дигәч инде ул мәчеттән чыкмыйча булган мәчеттә Аллаһ Тәгалә йортында һәм гыйбадәттә булган. Һәм бу турыда бик матур гына хәдис тә бар. Сезнең инде күп ишеткәнегез бар, ләкин аны искә тагын бер тапкыр искә төшерү артык булмас. Кемдә кем Бухари җитәкләре шулай. Кемдә кем Рамазан аенда Рамазан аенда Аллаһның ризалыгына ирешер өчен һәм өмет белән, өмет белән ышанып ураза тотса, аның алдагы гөнаһлары кичерелер, алдагы гөнаһлары кичерелер. Һәм инде дәвамы шул хәдиснең кемдә кем Аллаһ Тәгалә аның кичерүенә ышанып, өметен өметләнеп, тотып, Кадер кичәсендә намаз үткәрә икән төннәрен, гыйбадәттә намаз үткәрә икән, аның алдагы гөнаһлары кичерелер. Һәм монда гомумән без аңларга тиеш кичерелә инде. Мондый рәвештә сорап, бәләкәй гөнаһлар кешенең кече кече гөнаһлары, зур гөнаһларны кичерү өчен аерым тәүбә намазы укырга тиешле. Һәм без тәүбә намазы укыганнан укыганнан соң, ике рәкәгать тәүбә намазы укыганнан соң, елый-елый сорый кеше гафу итүен, зур гөнаһларын кичерүен. Һәм инде ул шуннан сораганнан соң, икенче яктан ышанырга да тиеш Аллаһ Тәгаләнең кичерүенә. Гомер буе үзен-үзе битәрләп, мин беттем дип яшәргә тиеш түгел. Тәүбә намазын укыганнан соң Аллаһ Тәгалә бирә повторный кабат, кабат тагын бер шанс кешегә иманлы рәвештә тормыш юлын үтәргә. Һәм бу төннең дәрәҗәсе турында ул инде килә безнең шушы Кадер сүрәсендә. Ләйләтүл кадр хәйрун мин әлфи шәһр. Мең айдан зуры күбрәк бу айның дәрәҗәсе, бу көннең, бу көннең дәрәҗәсе. Кадер кичәсе нең дәрәҗәсе. Шуңа күрә Кадер кичәсен дә, әгәр дә без гыйбадәттә үткәрсәк, безнең гыйбадәтләребез 1000 ай буе гыйбадәттә ул 86 елдан килеп чыга, бүлеп карасаң инде, шул кадәр дәрәҗәдә була безнең гыйбадәтләребез арта. Шуңа күрә без инде Аллаһ Тәгалә бирә икән инде мөмкинчелек, бер яктан караганда без һәр көнне үткәрергә тиеш гыйбадәттә, бер яктан караганда. Һәр көнне гыйбадәттә, Рамазан көне тагын да ныграк гыйбадәт үткәрергә тиеш. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең бүләге бар икән, Кадер кичәсе дигән бүләге бар икән, һәм бу кичә турында, бу төн турында Коръәндә килә икән ул мәҗлес турында, без бу форсаттан кулланып калырга тырышырга тиеш. Чөнки без монда кичерелә дигән сүзне кайсы кеше җиңел аңларга мөмкин, кичерелә, ә тагын нәрсә? Ә тагын нәрсә? Әгәр дә кеше кичерелә икән, бу аның өчен җитә. Чөнки кичерелә дигән сүз ул кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә хозурына барып баса, яңа туган бала кебек. Чип-чиста рәвештә, чөнки аның гөнаһлары юк, изге гамәлләре бар булмаса да әле, аның гөнаһы булмагач, гөнаһы булмаган кеше җәһәннәмгә керә алмый, ул инде автомат рәвештә кичерелгән кеше җәннәткә керә һәм уңышка ирешкән килеп чыга. Шуңа күрә без һәрвакыт сорарга тиеш кичерүче. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хатыны Гайшә радиаллаһу анһа әйткән, сораган, үзенең иреннән килеп чыга, инде пәйгамбәребездән, ә мин кадер кичәсенә ирешсәм, аңласам кадер кичәсе икәнен, миңа нәрсә эшләргә соң? Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм аңарга дога әйткән, һәм ул безнең өчен шулай мөһим. Аллаһумма иннәкә гафуун тухиббул гафу вафу ганни. Һәм бу бер үк сүз анда һәрвакыт. Аллаһ Тәгалә син кичерүче, кичерүне яратасың һәм кичер мине. Өч тапкыр, бер тапкыр кабатлана, чөнки без мөрәҗәгать итәбез Аллаһ Тәгаләгә. Аның сыйфаты аркылы ул кичерүче, һәм ул кичерүне, кичерүче буларак кичерүне ярата. Һәм сорыйбыз безне кичерүне. Бездән тора мөрәҗәгать итү. Чөнки әгәр дә без мөрәҗәгать итмәсәк, ул безне ничек кичерсен? Автомат рәвештә. Алай эшләми. Без чөнки без сорамыйбыз икән, без килеп чыга танымыйбыз үз-үзебезнең гөнаһларыбызны. Белмәмешкә салышабыз. Ә инде безгә мөһим гөнаһларыбызны таныдык, хаталарыбызны таныдык, искә төшердек. Тану искә төшермәс дигән сүз, бу киләчәктә без аларны эшләмәсбез дигән сүз килеп чыга. Җиңел карамыйбыз, переживать итәбез дип әйтергә кирәк, борчылабыз, куркабыз. Гөнаһларыбыз аркасында куркабыз җәһәннәмгә керергә. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә каршысына башкан басканда гөнаһларыбыз булыр бит, нәрсә эшләрбез икән дип куркабыз. Һәм шул курку белән сорыйбыз, мөрәҗәгать итәбез Кадер кичәсендә һәм башка вакытта да. Аллаһумма иннәкә гафуввун тухиббул гафва вафу ганни. Әгәр дә Аллаһ ярата икән кичерүне, безнең өметебез бар ул безне кичерергә. Һәм бу төн, бу төн турында бу төндә кичерелә кешеләр. Инде фәрештәләр кайнап тора. Алар өчен дә бу бик зур көч, бөек көч, бөек төн. Һәм аның турында 44 сүрәнең 44 аятында шулай килә. Бу төндә хикмәтле эшләр эшләнде дигән мәгънәдә, аның тәфсирендә килә. Бу төндә Ләүхел Мәхфузда язылган гамәлләр ирештерелә, тагын бер елга язучылар, язучы фәрештәләр язалар, гамәлләрне бер ел алга. Шуңа күрә бу төннең икенче дәрәҗәсе, шуңа күрә хәзер дөрес предопределение, бу төнне алдагы елда була торган гамәлләр бөтенесе языла. Шуңа күрә без инде гыйбадәттә булабыз, бу төннең зурлыгын аңлап, ләкин без аны төгәл белмибез, без аны эзлибез. Рамазан аеның соңгы ун көнендә, так санлы кичләрдә, ләкин кем шикләнә, ул инде бик, бик алай бик тирәнгә кереп китсәң, бәлки, бәлки без дөрес башламаганбыз дип уйларга да мөмкин Рамазан аен башын, бәлки. Алай дип әйтәсе килми, бәлки. Шуңа күрә шик калмасын дисәк, кеше һәр көнне, соңгы ун көнне һәр көндә, һәр төндә дә гыйбадәт үткәрергә мөмкин, чөнки так җеп ул әзенә көчәйтергә мөмкин. Шундый рәвештә үткәреп, без Аллаһтан ризалыгына ирешергә өмет белән йөрергә. Икенче яктан караганда, кеше тапты кадер кичәсен һәм ул алга таба нәрсә эшләргә тиеш. Кемдер уйларга мөмкин, хәзер инде минем җәннәткә билет бар, рәхәтләнеп ял итәргә була. Инде мин тоттым, кадер кичәсе булды. Ләкин бу безнең динебезгә туры килеп бетми, чөнки без күрәбез, иң күркәм сәхабәләр, радиаллаһу анһум, алар булган ун сәхабә, кемнәрне Аллаһ Тәгалә җәннәт белән шатландырылган бу тормышта ук. Алар ничек яшәгәннәр? Аларга бит Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм тарафыннан Аллаһның Аллаһның илчесе тарафыннан әйтелгән, аларга җәннәт вәгъдә ителгән дип. Без күрәбез, алар ничек яшәгәннәр шуннан соң. Алар бит инде яшәмәгәннәр. Бер нәрсә эшләмибез, хәзер инде без болай да җәннәттә, гыйбадәттә булмасак та була, җиңел дип Арсланбек Сәфәров әйткәндә яшәмәгәннәр. Алар тагын да ныграк гыйбадәттә булганнар. Һәм без менә әгәр дә Аллаһның рәхмәте белән ирешсәк, безнең Рамазан аенда кабул булса, безнең тоткан уразаларыбыз, без сизәчәкбез, безнең тагы күбрәк изге гамәлләр, гыйбадәттә булган саен, безнең тагын да күбрәк изге гыйбадәт, изге гамәлләр, гыйбадәтләрдә буласы килә. Чөнки бу турыда безнең бар Дәйн сүрәсендә فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. Кемдә кем бирә һәм Аллаһтан курка. Бирә дигәндә, инде Аллаһтан ризалыгы өчен үзенең малыннан бер өлешен бирә һәм Аллаһтан курка. Курку белән яши, тәкъва. Аллаһның кушканнарын үтәмәүдән, тыйганнардан тыелмаудан куркып яши, тәкъва рәвештә. Ул һәрвакыт күз алдында тота, кыямәт көнендә мин аңа ничек җавап бирермен дип. Һәм садака бил хөсна, яхшылыкның хаклыгына ышана. Бу нәрсә дигән сүз тәфсир аңлатмасында килә бу аятның. Кем ышана Аллаһның барлыгына, берлегенә һәм аның иң кодрәтле зат икәненә, һәм аның янына каршы басуына, басырга туры килүенә ышана, һәм шуннан чыгып ул ышана, бу биргән Малы Кыямәт көнендә аңа әҗер булып кире кайтачагына ышана. Менә бу садака бил хөсна. Чөнки бу иң яхшы әйбер безнең өчен, иң хөсна. Бу дөньяда без нәрсәне тотабыз һәм ахирәттә аның әҗерен алабыз. Һәм бу бу кеше өчен Аллаһ Тәгалә җиңеләйтә шушы юлны. Ә кем начарлык юлларында булса, Аллаһ Тәгалә җиңеләйтә аңа начарлык юлларын. Шуңа күрә күбрәк изге гамәлләр булган саен Аллаһ Тәгалә безгә җиңеләйтә изге гамәлләр тагын алырга кылуны. Күбрәк гыйбадәттә булсак, Аллаһ Тәгалә тагын да җиңеләйтә, гыйбадәттә булу. Һәм ул безгә авыр булмаячак, безгә җиңелрәк булачак, чөнки Аллаһ Тәгалә безгә җиңеләйтә. Шуңа күрә Аллаһ Субхана Тәгалә безгә насыйп итсен уразаларыбызны күркәм рәвештә тотып чыгарга. Аллаһ Тәгалә безнең тоткан уразаларны кабул кылсын, чөнки автоматик рәвештә ул кабул ителми. Без сорарга тиеш, һәр ифтар вакытында тоткан уразаларыбызны, Я Раббым, кабул кыл дип. Аллаһ насыйп итсен, кабул кылсын. Аллаһ Тәгалә ачсын юлларны, изге гамәлләрне күбрәк кылырга шушы айда. Аллаһ Тәгалә шушы айны тотып бетерергә уразаларны безгә насыйп итсен. Һәм Аллаһ насыйп итсен киләсе Рамазанга безгә яшәргә һәм шулай анда уразалар тотарга.